Энекей. Упс, ай. ЛГБТ. Хәзер искә төшермәле бер-ике дустым. Так. Нормально. Нинди дорожка? Сезнең маркировка бармы анда? Рәхмәт. Мин бик яратам. Не, кактуслар. Сиңа син моны әйтәсең, мин Юк, кайтып туктагыз. китәчәкмен. В смысле бүле? Сәлем, безнең буын батылның ниһаять чираттагы чыгарылышы без милли китапханәдә һәм бүген бездә кунакта милли китапханә директоры урынбасары Теврис Яруллин. Үзебезгә булса да, әйе, һәм театр училищесы студенты Данис Хисмәтуллин. Барда яхшы, хәлләр әйбәт. Аллага шөкер. Телефонга карамауны сорыйбыз, үтенәбез. Бик эш кешесе икәнегез надан. Подкаст. Димәк, сез әзер? Әзер. Кагыйдәләрне генә аңлатып үтәм. Данис. Кагыйдәләрне аңлатып үтәм. Мин сезгә 10 сорау бирәчәкмен. Әлеге 10 сорауларның, барысына булмаса да инде күбесенә былай гына җавап биреп булмый. Ул фактларны сез белмәскә мөмкин. Сез бу нормально. Әгәр дә беләсез икән, җавап бирәсез. Белмисез икән, сез логик фикерләү, эзлекле рәвештә дөрес җавапка чыгарга тырышырга тиеш. Вслух уйлыйбыз, эчтән түгел. Әйе, иң мөһиме шул. Әгәр дә инде дөрес җавапка берничек тә чыга алмыйсыз икән, шаярта аласыз, ниндидер кызыклы җавап бирә аласыз. Кыскасы, барысы да сезнең кулыгызда. Миңа ошаса бал бирәм, ошамаса бал бирмим. Аңлашылдымы? Димәк, башлыйбыз. Безнең беренче сорау һәм бу сорауга җавап өчен безнең 1 балл булачак. Әмма барысы да үзгәрергә мөмкин. Америка Кушма Штатларында бер кешегә 2250 шундый юл туры килә. Юл. Дөньяда андый юлларны даими кулланучылар саны якынча 10 миллион кеше дип исәпләнә. Нинди юллар турында сүз бара? Юл дигәндә бик күп әйберне күз алдына Бәлки һөнәрдер берәр. Үзеңә һөнәр юлын сайлау өчен тормыш юлы. Юк, бу конкретно тотып карап була торган әйбер. Юл. Бәлки шундый ниндидер сукмаклар, ниләр, басма. Менә сукмаклар дип син әзрәк якын килә башладың. Бәлки күпер. Юк, күпер түгел. Юл дигәч, сукмак якын димәк, име? Бу Ну, сукмак дигәнне менә шул кичкенә дигән мәгънәгә әйтүем инде. Кичкенә генә юл. Ниндидер юллар белән кулланалар. Коридорлар. Юк. Коридорда күпмедер тартып китереп була, я. Миңа теге нигә тыкрык дигән. Җир астындагы берәр Бәлки, чынлап та. катакомбалардыр бәлки. Аларның берәр сугыш вакытында. Метро, бәлки метро. Юк. Хотя сукмак белән инде катнашалар. Подкаст Рельслар. Без аны, былай сөйләмдә дорожка дип әйтәбез күбрәк. Юл дип түгел. Йөгереп йөри торган теге спортзалдагы әйбер түгел. Юк. Так. Димәк, сукмакка якын. Йөгереп йөри торган. Йөгерү белән бәйле. Юк, йөгерү белән бәйле димәдем. Юк, дорожка дип әйттем. Дорожка. Нинди сүз тезмәләре искә төшә? Нинди дорожка? Сезнең маркировка бармы анда? Данис театр кешесе. Мин барысын да белә торган инде, әмма дә ләкин мондай бер юк. Дорожка дигәч, теге кривая дорожка, менә кыек юл буенча баручы кешеләр күз алдына килә. Артык узун түгел. Һәрберсен менә 1, 2, 3, 4 дип дорожка дип санап була, бик зур подсказка. Боулинг. Әйе. Боулинг юллары. Дорожкалары. Менә шулай гади нидәрне сорауларны каталандырып бетерәбез без. Зумерлары боулингны беләмме, мәсәлән? Әле дә уйныйлар инде. Юк. Туры килә вакыт. Димәк, безнең Даниска 1 балл. Дәвам итәбез. Икенче сорау. Наполеон тортын беләбез инде. Ә ни өчен ул торт Наполеон торты дип атала? Так. Наполеон дип атала. Әйе. Искә төшерергә кирәк, ул торт нинди кыяфәттә. Мин тортлар ашамыйм. Аны төрлечә пешерәләр инде. Ул шундый катлы-катлы камыр арасында заварной крем. Крем. Катлы Наполеон дип атала. Наполеон дип тагын нәрсә? Бонапарт бар безнең. Наполеон Бонапарт. Аның формасы буенча аның теге легендар шундый башлыгына охшаган түгелме? Әйе. Чынлап? Син шулай очраклыгына киеп чыккан дөрес җавап кайны? Наполеон гомердә охшаган. Әйе, Бонапартның баш киеменә охшаган рәвештә ясыйлар аны башта түгәрәк формада. Хәзер генә аны шакмаклы дип ясыйлар. Әмма элек беренче вариантта Темне түгел ашамагыз, кстати.
Яхшы. Шек-шектен әтемле. Бірге бір давам етеміз. Үшінші сұрау. Бұл ошауға бәйле, шулай ук. Израильдә бұл ошамлыкны күрәгә üzüm һәм лимон өстәп әзерлиләр. Польшада кара бодай белән бәрәңге кушалар. Төркиядә аны сарма дип атыйлар. Сарма, ул шундый кремга охшаган әйбер Юк, дип искә калган мин. Юк. Нәрсә? Нәрсә? Беренчесе кая ясыйлар? Израильдә күрәгә üzüm һәм лимон өстиләр. Польшада кара бодай белән бәрәңге кушалар. Төркиядә сарма дип атала. Бу бер Бездә нәрсә ул? Ягъни бөтенесе берүгә әйбер түгел инде алар, әмма Түгелме? Бар бит андай сүз. кыстабый түгелмесез? сүрмә. Юк. Юк, юк. Юк бугай. Ну менә сарма сүзен татарчага Төрләндерергә кирәк. якын айтып, Сөрмә. нинди фигылгә нитеп була, Сер. охшатып була. Сөрергә. Сорып алу мәсәлән. Сарып алу, әйе, теге кортлар, бал кортлары күз алдына килде, Әйе. сарып ала. Әйе, сорып алу. Димәк, нәрсәдер анда, ну, чек-чеккә охшаганрак әйбер. Ну сорып алуның синонимын уйлап карыйк, сору. Сару, тумалап алу или Тымалап кую. ничектер менә Ябып кую. Түрү. биләп алу, Түрү. төрү. Менә Нәрсәнедер төрәләр, нәрсәгәдер. Әйдәгез шул тирәдә уйлап карыйк. Кара бодай белән Юк, туктагыз, Ну бу миңа калса сез поляклар, конечно, бәлеш психанули. түгелме? Бәлеш түгелме? Юк, юк. Монда нәкъ менә төрү процессы бар. Ну, эшпочмак кебек әйбер төрәләр. Нәрсәгә төрәләр? Камырга төрәләрме? Бираздан мин сезгә подсказка бирәмен һәм сез аңлаячаксыз нәрсә турында сүз икәнен. Әлегә Нәрсәгә уйлап төреп була? карагыз. Булар Мисән подсказка. Израиль белән Польшаныкы сезгә Кызык бер белән. бернинди ярдәм дә бирмәячәк инде күрәгә үзем дигәннәре. Израиль минем ассоциация Израиль белән һәм Израиль ризык дисәк, Кашир. Беренче чиратта ни? Нәрсәле ул? Көн саен ашыйм бит әле мин анда. Хумус. Теге хумус. Хумус. Хумус белән Польша минем бөтенләй ассоциация. Алар нәрсә ашыйлар? Син үзеңнең Получается- белемнәреңне күрсәтергә телисең хәзер. Юк, мин Кирәкми просто булар, кирәкми. кирәкми дә. Әйе. Ну төрү, әйдәгез менә шул төрү тирәсендә уйлап карыйк. Ярар, әйтәм бер подсказка. Франциядә да шундыйрак әйбер пешерәләр. Круассан. Һәм аны кәбестә сигарасы дип атыйлар. Кәбестә Сигарасы. Әйе. Димәк, кәбестәгә төрәләр? Әйе, әйтегез инде. Голубцы. Әйе. Әйе, менә ярты секундка гына тизрәк әйтеп. Төрекләрдә бит инде ул виноград яфрагына төрелә торган. Әйе. Точно. Чигә алалар ул? Менә шул Сарма ди. Сарма варианты. Сармамы ул? Әйе. Юк, грузиннарда да төреләр Да, бит ул ул. башкача атала ничектер. Әйе. Бер балл. Дәвам итәбез. Безнең балларын санап баралармы? Барда яхшы, ярар. Син Дүртенче, ике сонында ватылдың. мин алдан Без әле ватылды яңа без. мин алдан кайгыртып куям. Ничек санар? 2-1. Артык күп сон. Дүртенче сорау. 1952 елда Ага. Фин кызы Арми Куселла Романовлар династиясенең тожыннан бош тарта. Аңа нәрсә өчендер тож бирәләр? Ул аннан бош тарта. Монда ике сорау, сорау өчендә Бүләк сорау. итеп бирәләр. Ни өчен нәрсәгә аңа бирәләр ул тожны һәм ни өчен ул аннан бош тарта? Точно бирәләр. Фин Бу шундый рандомный фактлар кыз мөһим түгел. җыелган Димәк, фин сорау. кешесенә Әйе, ну фин кешесе булу да артык әһәмиятле түгел. Кыз кеше нәрсә өчендер аңа тож бирәләр? Романовлар династиясенең тожын киертәләр. Һәм киертәләр. күпмедер Юк, фин вакыттан кызына соң Бәлки ул аннан ул бош Роман- тарта. ну, стереотипный шундый бәлки нидер, ләкин бәлки ул нидер шундый бәйгедә катнашкандыр. Шибәрләр бәйгесендә. Әйе, Һәм аңа- син инде бер балл алдың. Әйе. Мисс Икенче Вселенная. сорау. Ә ни өчен Ни өчен бош тарта? Ул анда Баш бер тарта. җиңүче була, титул ала һәм аңа шул тожны киертәләр. Ни өчен ул бош тарта ала? Чөнки ул Романовларның тожы дидегез бит түгелме? Ну аны биргәндә аңлап уйлап бирәләр инде. Анысы Мин мен хәзер барда әйтмәкче бер сүз, син атаңны әйтәсең, типа, әйтәсең монда теге. Әйе, әйт Беләм, инде. күрсәтәгә. Мин уйлыйм, бәлки финнар, хәтта син фин мөһим түгел Юк, дидең. фин мөһим түгел. Бәлки Бу конкурсның шартларына бәйле күпмедер. Әйе, конкурста була бит ниндидер несправедливостьлар анда. Решетчелек. Юк, бу несправедливость түгел, бу Бәлки ул шартларына килешмәгәндер. бәйле. Аңа ул туры килгән инде, аңа аны кире бирергә. Конкурс шартлары Конкурс буенча. шартлары буенча аңа кире кайтарга кирәк, чөнки ул аны Әйе. саклый алмый бит үзендә. Һәм аңа реплика кидертәләр, юл китә шуны. Юк, юк, ул бит әле 1 ел буе ул анда тора, әмма 1 ел үтми әле.
аңа инде кире кайтарады. Кире кайтарады. Чөнки урларга маташалар. Юк, бәлки иртерәк оештырылгандыр икенче бәйгеләр. Ул бәлки кияүгә чыккандыр. Ул кияүгә чыгарга җыена. Һәм конкурс шартлары буенча 1 ел буе ул кияүгә чыгарга тиеш түгел. Ул иҗтимагый эшчәнлек белән шөгыльләнеп йөрергә тиеш. Ялла микән. Бу әле чертоги разум. Космос белән бәйле. Ялгыш кына куям. Бер Просто төртәсен. 5нче сорау нәрсә мин дип атала. Ул әйбер үзе турында сөйләсә, менә нәрсәләр әйтер иде. Минем ата-бабаларымны палеозой чоры мәгарәләре диварларында күрергә мөмкин. 1934 елда мине очраклы рәвештә слесарь уйлап чыгара. Турба. 1990 елларда Бритни Спирс мине популярлаштыра. Кем Бритни сыгылган? Спирс фанаты буларак, яшь чакта. Инде. Энкәй. Упс, ай. Тыңламыйм. Так, слесарь ниченче елда? 34 елда очраклы рәвештә. Узган гасыр. Уйлап тора. Әйе. Байбер. Узган гасыр 1934 елда. Һәм тагын бер өстәмә факт, хәзерге яшьләр арасында аны насилие һәм толерантсызлыкка каршы көрәш символы буларак та куллану. Ыштан. Ниндидер. Слесарь очраклы рәвештә 34 елда ыштан. Слесарь ул бит Һәм әле моны кушырга тырышабыз палеозой диварларында бу әйбер. Ну, мәсәлән, күн ыштан, что такого? Юк. Элек тукымадан эшләгәннәр, менә күн ыштан уйлап табалар. Менә хәзер карыйм, менә монда да кемдер күн ыштан тыккан. Кигән. Мин уйладым, әлбәттә, фемин хәрәкәтен күз алдыма китердем. Күн ыштаннар, типа без ыштан киябез. Ул бик кичкенә вак әйбер. Димәк, бу нинди инструментмы, яисә киемме? Аны, бизәнү, косметика. Косметика һәм аны хатын-кызлар Куллана. хәрәкәте кулланган ниндидер символ бар. Помада. ЛГБТ вәкилләре толеранtsызлыкка каршы кулланганнар. Толеранtsызлыкка каршы. 2000 елларда. ЛГБТ хәзер искә төшерим әле бер-ике дустым. Так. Сәлам әйтсәгез була, кстати. Кисеп ташлар аны бер-бер. Егетләр, кызлар сезгә. Димәк, алар нәрсә куллана? Помада дигәндә, бәлки блескалар ниндидер. Әйе. Хәзер бит модны шундый. Әйе. Менә бит бу сорауга җавап өчен 2 балл, чөнки бу катлаулырак иде. Аллаһ шөкран, Сез дусларым. просто дөрес җавапларны әйтеп барасыз. Бер нинди кызык җаваплар юк. Сез җүләрләнеп тә утырмыйсыз, җүләр сатып бик сәер, башка чыгарылышларга охшамаган. Ярар, ничәтәсен. Просто дөрес җаваплар. Булганны шөкр итеп утырган дияр. Әйе, ул блесткалар диварларда шулай гына кулланган булалар. Ул вакытта ук инде минералларны ваклап бик каты. Һәм слесарь төсле мине тимерне нәрсәнедер шунда бик вакларга өйрәнә. Бик күп кичкенә кисәкчекләргә. Һәм аңа патент ала. Вот, очраклы рәвештә. Бритни Спирс инде ул шундый роликларны тәнгә сылый торган гельләрне ролик формасында популярлаштыра, чөнки үзенең концертларында аны куллана торган була бик еш. ЛГБТ вәкилләре аңлашлайдылар, куллана торган булалар үзләрендә. Ярым мин тагын депиндрисен. Әйдә. Без бит монда китапханәдә. Әйе. Элек тагын тимерне кушканнар нигә? Карага, кара белән язганнар бит инде. Кара ничек була әле? Чернила. Һәм шуңа күрә, мәсәлән, без ул агулы. Шуңа күрә без кул белән тотмыйбыз, перчатка киеп кул язмаларны карыйбыз, чөнки шуннан соң кеше күзенә тидерә ала. Һәм күп кенә әйберләр теге эштән чыга, китаплар. Хәтта тишек була шундый. Язган җирдә тишекләр, чөнки ул тимере ние кубып төшә. Просто рандом язмалар һәм ЛГБТ. Кызыклы факт. Тәбрискә бик зур рәхмәт. Без сине аерым күрсәтербез бу өлештә. Син аерым тапшыруда ясыйбыз. Сөйләп алырсың. Инде нисез башка йөрибез. Хәзер 6нчы сорау, һәм сорау Тәбрискә бәйле. Әгәр дә Тәбрис анимага эләксә, мультфильмга,
Ул бик йомшак холыклы, аралашучан, якыннары өчен бик күпне эшләргә әзер персонаж булыр иде. Ә мисал өчен Йолдыз Миңнуллина әлексе, ул бик тиз кызып китүчән, усал, хәйләкәр булыр иде. Һәм ут белән дә идара итә алыр иде әле бәлки. Мин бу нәтиҗәне нәрсәдән чыгып ясадым? Күзләргә карап тор бәлкем. Юк, ну син якын йөрисең. Чәч. Әйе. Чөнки Йолдыз Миңнуллина ул Син сары. әйе, мин аны белә идем, тик син Юк, бирдем мен дигән шатланып отырам теге. Тыңлыйсы килде. Юк, дөресен әйткәндә, чәчкә генә карап кешенең холкын билгеләп булмый. Чөнки барысы да күздән тора. Һәм күзләре ул күңелнең күзгесе. Юк, бу анимада Әйе. Монда Анимада- ниндидер бер моңсу Да. музыка куярга кирәк. Анимада ул бит символ, типа шәшләр анда, типа Әйе, кием. болай гына сойланмый Да, да, анимада, да, да. күз төсе дә, шәч Точно, төсе точно дә. анда бит хәзер бит төрле Әйе. төсләргә буйлар. Типа ул фишка анимешкалар там Әйе, килгән. нәрсәдер аңлата инде һәр хәлдә. Бу сорау да катлаулы иде, 2 балл, моның өчен тик син бик җиңел генә җавап бирдең. Ярар, дәвам итәбез. 7нче сорау. Кытайда җәйге салат ашау ниндидер сәер күренеш дип саналыр иде. Тукта, кемдә ничә бал хәзер? Мин инде әнә шул вакытта ук санаудан туктадым Ярар, тәбриз. гафу булган башта. Син махсус сорадың моны. Җәйге салатның нәрсә икәнен беләсез бит инде. Ну, кыяр, помидорлар белән яшелчәләр. Кытайда җәйге салат ашау ниндидер сәер күренеш дип санала ала. Ни өчен? Чөнки аларда бәлки үз андай ук яхшы сыйфатта түгелдер ул. Ну, помидор үсми, бәлки. Ну, Вәдә Азәрбайҗаннан алып кайталар. шуңа күрә сәер. Китап язылган, аның турында гүзәл, син ничә белмисең шта. Так. Бер кызык. Ни өчен сәер? Чөнки алар бит таяк белән ашыйлар. Бәлки таяк белән ашарга уңайсыздыр, ничектер, бәлки шуның белән бәйле. Алар инде шул кадәр өйрәнеп беткәннәр, алар теләсен нәрсә. Хәтта ашашыйлар да. Юк, аның бит шулпасы кала ул җәйге салаттан соң. Әйе. Алар ипи бәлки ашамый торгандыр. Ипи белән без бит инде гадәттә ипи белән булат. Ташларга кызганыч име? Юк, эчеп куялар. Кытайда җәйге салат ашасаң, менә бу помидор белән кыяр ашасаң, әйме? Әйе. Алар уйлыйлар, типа алар бер-берсенә туры килә торган әйбер дип санамыйлар. Может, уйлыйлардыр помидор типа җиләк, ә кыяр ул яшелчә. Ну, менә Типа мин бер ничек балл яшелчә? бирәм сиңа, әйме? Шундый Ничек? кызыклы җавап өчен, әмма юк. Ә чынлыкта кыяр, помидорны берләштереп ашау организм өчен бик яхшы түгел дигәр. Ашказаны Яшибез өчен. бит әле. Ну, яшибез инде, я. Бик үк яхшы сочетание түгел озакмы? дип әйтәләр. Ансы мөһим түгел. Анысын белербез. Ансы мөһим түгел. Айырып ашап кара. Может, озакрак яшисең типа. Ул кытайлыларның ничек әзерләүенә бәйле күп ризыкларны. Ит юк. Юк, бу бит инде без аны Ну типа сәер. Нинди ризык бу итсез дип. Кыяр, помидор. Так, ничек Юк. әзерләүләренә бәйле. алар бит инде күбесенчә тик состы ашарга яраталар. Йомыркаларын гына алгысың да ничәдер ел ята бит аларның йомыркалары җир астында. Типа деликатес. Әйе. Бу миф Алар түгелме? өчен бу Юк, артык чыннан да гади, шул. димәк, кыяр, помидор Да, сисларыннан. Әйе. Бәлки Бозылган. кыздырып ашарга кирәктер алар. Бер- Эш елтыра. бер балл сиңа. Бочка Бу ача. җавап Бәлки алар уйлыйлардыр, төс килешмәй, типа яшел белән кызыл на самом деле бер-берсенә туры килә торган төсләр түгел. Бер ничектер. Минемчә гомумән Син бигрәк аларның матур. кара инде кыздырган әйберләрен бөтенесен тутыралар. Юк, туры килми чынлап та. Төрле Яшел. тәмләт кешеләр белән анда төс карап торганга охшамыйлар алар. Так, ничек әзерлиләр? Чынлап та күп специя өстиләр. Әйе. Точно Юк, беләм. специяларга Кешеләр. бәйле түгел бу. Бәйле түгел. Юк. Алайса соус сабага бәйледер. Юк. Ул ризыкны ничек әзерләүгә бәйле күпчелек. Ничек? Менә без ничек В смысле, әзерләйбез? ничек? Без- Пешерәсен. без- Шикелле Аны пешерергә- шашилар, шунсы сәер. Әйе. Алар күпчелек яшелчәләрне пешереп, кыздырып ашарга күнеккән, шикелле шашау аларга сәер. Димәк бездә сәер инде. Әйе. Так. Ну да, сыроедение бе- тоже без бит сәер. Сиңа сәер. 2 балл, сиңа 1 балл. Дәвам итәбез. 8нче сорау. Нәрсә өчен аңлашылмый, конечно. Кызык җавап өчен, дөрес җавап өчен, кызык җавап өчен. Казандагы бер урын ширек апельсиннар аркасында билгеле. Сүз нинди урын турында? Бәлки берәр базардыр.
анда бірер әзербайжаннар турында китап язган авторы шул әфлисуннарны ыргыта, ширите. Yok. Смасырова мусоркасы деген бар, аларның сосы хош исләре аркасында. Неге апельсин кыда? Yok, токтагыз. Кая апельсин кулланалар бик күп итеп. Әфлисунмы? Ярар, сіз біраз ойлағыз, менен әрі бір подсказка беремін. Yok. Мотивация düştü. Şolay degеш, просто көтіп отырасыз кейде. Гомумән Подсказка. көп кенә анда сәяси нәрселәр аркасында әфлисуннарны алып кайталар. Төркиядән мәсәлән, Төркия белән шикләре ябык. Санкциялар? Санкциялар. Анары шул әфлисуннарны хәтта теге яңалыклардан караган бар. Ничек таптыйлар. Изелер. Таптыйлар точно. Бәлки шул санкция аркасындадыр. Казанда андай Әмма болмады. дә ләкин бар Бір күп. бал, әмма Кайдыр Әфлис- ике косны сытканнар инде. Ике козны? Ким итен? рахмат. Тушын. Темле булсын. Так. Подсказка. Ол шынлап та апельсинға бәйлі түгіл, апельсинға ұқшатуға бәйлі көпшілік. Бәлки Әлеге мандарин булган. Ширек апельсинға ұқшату әйе. Ширек апельсиннен де була. Yok, бәлки бу Кора берәр татлы. туптыр, теннис тубы, Теннис тубы түгіл, әмма туп тирәсендәрәк. Туп. Шар. шар. Баскетбол. Yok. Теннис. Аның тубы ошаган. Анда, то есть Парк ниндейдир сүзе. түгәрәк Парк әйберләр сүзе. күп. Парк. Ну, Сезнең татмеди яндагы парк анда бит олар Анда- апельсинга ошамаган, конечно. Теге түгәрәкләр бик күп анда. Yok, тор инде. Идел просил. парк. Так, аны Парк. топтыйлар әйме? Может, исеме паркның? Топтамыйлар, юк, рәвеше буенча. Ну, бар ширек күл. Ул гына минем теге ширек сүзе белән ничектер ассоциация. Апельсин. Кайсы җирендә анда апельсин? Мен сенің бу теге фактны фантазияңнымы? ишеткәнем юк иде. Юк, Юк, мен бәлки бу турыда формасы гына. интернетта таптым казанлылар арасында. Менә шул парктагы ниндидер әйберне ширк апельсинга охшату бар икән. Ниндидер инсталляция ул. Әй, Инсталляция, бәлки горки әмәт. Искә төшереп карагыз, әле нәрсәләр бар, шар формасында. Шар формасында нәрсә? Мен теге китапханадан бер ел чыккан юк, мыш нәрсәдер яңа ясаганнардыр. Син. Минем училищедан да чыккан юк, так что бергә бер. Так гүзәл. Ярар, әйтәм. Яңа ачылган паркмы? Юк. 2015 елда һәр хәлдә мин укыган мәкаләдә ул инде булган. Аңарчы да булган инде. Димәк, иске парк. Димәк, бу инсталляция әле совет чорыннан калган. Каян белим инде ансын. Бу бик мөһим. Ниндидер факт-чекинг булдымы? Сез бер сорауга булса да җавапсыз калдырырга тиеш бит инде. Берсе Юк. булса да, алайса барсына да дөрес Юк, җавап. әйдә до конца барыйк. До конца инде, Да. әлбәттә. Бәлки сезнең Накидаем ниндидер вариантлар. Нинди парклар бар гомумән Казанда? әйдәгез шуннан башлыйк. Горки әмәт паркы бар. Шерек күл. Әйдәгез алайса мин әйтәм, кайсы Лецкой, паркта икән, сез дөрес. Эрмитаж. Лецкой. Лецкойдамы? Әйе. Лицкойдамы? Лецкойда минем училище артында ул димәк. Ну. Так, анда нинди инсталляциялар бар безнең? Анда фонтан бар. Илдар Ханов. Фонтан. Фонтанда Фонтанда анда чәчәкләр. чәчәкләр түгел, анда хатын кыз Ие. суны һәм иң Ну, мин өстә чәчәкләргә карыйм, просто син хатын кыз. Андагы чәчәкләр дә бар. кемгә нәрсә инде? Юк, бу нормально. Нормально. Так. Һәм өстә хатын кызы. Мен шикләнә башладым инде. Ул бар Юк, бит инде анда. формасы. Кулында тота шул иң өстәге Юк, хатын юк. кыз. Юк. Юк, Кара, туктагыз. төсе аның шундый Әле- тонык алтын төстә. Әле кичәгенә Һәм менә ул безнең фонтан. сынлы сәнгать тарихы буенча өйрәндек, элек анда гомумән башка фонтан булган. Илдар Хановның шундый түгәрәк. Менә хәзер карап карагыз. Мин аңладым, бу фонтан турында түгел, анда же әле дә бар ниндидер ниләр. Змеевидный Юк. Да. Илдар Ханов. Мозаичный шундый. Мозаичный Илдар Хановның сыны ул, иә. Шунда ул Лицкойда. Бу Лицкойда. хатын кызлар Эрмитаж. түгел, монысы башка әйбер. Менә мондый түгәрәкме ул шундый формада? Илдар Хановның фонтаны Әйе. элек Шул, булган. Шул фонтаны түгел, анда Ул фонтан булган. Анда- Сез аның тарихын белмисез, ул совет чорында куелган. Ярар инде әзгенә акыл өйрәтим. Совет чорында булган, аннары 2015 елда шул хәзер әйтәм нәрсә. Водохранилище директорымсың ниндидер оешма бүләк буларак Казанга шул фонтанны куя. Ул элек гомумән башкачарак фонтан булган тагын совет чорына кадәр. 3 балл, Данис. 4-не куйсагыз да була инде. Юк, искиткеч. Менә бит. Эшкиткеч прям. Шок, име? Шок. 3 балл. юк, миңа калса гүзәл просто не. Уйлап Юк, чыгарып фотосын утыра. Лоханулась. Син Фотосын күрсәт әле ул күрсәтегез, мәкалә. лоханулись аз гына.
Ул менә шундый булган элек. Точно шундай. Совет чорында. Әле аның бер сыны калды теге газовый әйбер янында. Охшаган Ширек ширек апельсинді. апельсинга. Мин ширек Ошамаган. апельсин күргән юкмын Ну вроде. менә мин бизнес онлайнда укыган Гомумән мәкаләдә аның стиле ширек апельсинга ошамагандай. Да, битер абстракция. Ну ярар. Абстракция. Ширек апельсин, в Ширек принципе, шулай апельсин, халыкка ширек киткән апельсин. икән, значит, Әйе. ассоциация булган шул. 3 балл давам итәбез. 9-нчы сорау. Моңа инде бу турыда барыгызны ишеткәнегез бардыр инде дип уйлыйм. Һәм бу Үтен просто калыс. койсыгыз беренче тизрәк җавап биреп өлгерә дигәнрәк сорау. Француз язучысы Ги де Мопассан Эйфель манарасын шын күңелдән күрә алмый торган була. Әмма аны еш кына шуның беренче катында урнашкан ресторанда төшке аш ашаган очрата торган булалар, күрә торган булалар. Һәм ни өчен син үзең күрә алмый торган урында ашыйсың дигән сорауга ул нәрсә дип җавап бирә? Чөнки монда бушлайдыр бәлки. Юк, чөнки монда күренмәй типа. Әйе. Әйе. Яла. Менә бит Мен шука. барысы да Бер генә бушлай бал булсын. гафу итәрсең. Просто мин үземне күз алдына китердем, иштә ашап утырганда нәрсә күрәм. Көз алдыгызга И гына бөтен китерсез әйберне калай. күрәсең. Әйе, Аңа бу әйтелеү баш. бердән бер урын Эйфель манарасы күренми торган дип әйтә. Менә шул. Һәм соңгы сорау, безнең соңгы мин инде ярты ел төшермәгәч оныта башлаган кагыйдәләрне. Соңгы сорау бүләк бирер өчен безнең. Бүләк бар? Әле бүләктә бар. Әйе. What? Тик аңарчы без кемнең иң күп бал җыйганын белергә тиешбез. Бу бик зур проблема, чөнки син Әйе, инде мин икенче сораудан соң санаудан туктадым. Һәм бу сорау Даниска гына булып чыга инде. Әмма Данис җавап бирә алмаса, син дә кушыла аласың. яхшы. Ә нигә Даниска аңламыйм? Ну чөнки ул бүләк алыр өчен. Бүләк, әгәр дә дөрес җавап бирсә, бүләк бирәбез, дөрес җавап бирми икән, бүләк бирмибез. Әмма ул барыбер җиңүче булып кала. Яхшы. Аңлашылдымы? Всё, супер. Шварцкопф фирмасы турында беләсез бит инде, Әйе. Косметика. Менә аның логотипы. Мгм. Карагыз, исегездә калдырыгыз. Нәрсәгә Так, так. шулай атала ул? Башта Данис уйлый. Син ниндидер шаяртулар, кызыклы сүзләр Юк, әйтеп мен аның утыра. тарихын каядыр укыган бар иде, фактлар Инстаграмда укыган идем. Моны тарихы ул Ялгышмас. кирәк тә түгел инде, әмма нәрсәгә шулай атала ул? Шварцкопф. Ну, Шварц, ул Австрия белән ничектер минем Шварценеггер, австриец бит. Юк, мен Ну, типа, Ну, миңа бушак- калса бу ниндидер австрийский фамилия, бер. Аны Ират. Менә шул кешенең Дөньяга фамилиясе. китерә ул компанияны Әйе, фамилиясы ялгышмасам. нәрсә аңлата ала ул? Шуңа нигез салган кешенең Шварц. фамилиясы ул. Kopf, деме? Әйе. Типа. Менә Ялгыш- логотипны мин тик томалагына күрсәтмәдем. Менә интернет булмаган. Ират. Бүдре чәчле. Бәлки бедрәүк түгел. Бу аның шәүләсе бу, үзе түгел. Просто ниндидер Что, абстрактный бош. Баш, әйе. Абстрактный бош. Абстрактный баш. Бу Илдархановның икенче инсталлят фонтанының исеме. Абстрактный бош. Так. Шварцкопф. Ни өчен шулай атала? Әйе. Бу Нәрсә аңлата ул? фамилия. Фамилия, әйе. Ул Әйе. фамилияны. Ул фамилияның мәгънәсе кирәк. Әйе. Мәгънәсе. Ул ничектер косметика Гомумән белән бәйлеме? рекламаларын Юк, мен Бизәнү сезгә әйберләре. логотипны күрсәттем. Анда җавап бар. Рекламасын караганда, анда гадәттә алар кашыны булай итеп сындырып ташлыйлар. Якынмы миңа? Юк. Вот так. Дәвам Логотип. итим. Юк, логотипка карарга кирәк иде. Әйе, Димәк, логотипта анда, җавап. скорее всего, ир кеше. Иратлар өчен барлыкка килгән. Бу Скорее ике всего. сүз, ике сүздән тора булып чыкты инде. Шварцкопф. Шварцкопф Әйе. дигән или Әйе, мәгънәсеме? Юк, ике сүздән тора. Шварцкопф. Güzel için просто iki sözü trigger. Başımı sına başlayın. Tabii yolu iki de bekle. İki. И şundan iki. Ну, бөтре чәчләр заметил, ну шундай. Бөтре чәчләр. Вроде бы Куе. яшь кеше кебек. Бәлки яшь түгелдер. Җыерчыклары күренми. Аны сез хәзер сурәтлисез. Кирәкми сурәтләргә? Бик гади генә әйтеп әйтергә кирәк. Нәрсә ул? Нәрсә ул анда? Баш. Әйе, бер сүзне белдек. Икенче өлешен әйтергә. Юк, бу икенче өлеш. Баш һәм муен. Данис, подсказка. Баш. Башына кушырга аның ахырына. Фәлән баш дип әйтәсең. Ниндидер Туры килә. баш. Нинди баш? Чиста баш. Пычрак баш. Анда аңлашыламсың, Куе чиста баш. икәне. Кем белгән?
Менә аңлашыла ул, менә Кара күренеп тора. баш. Кара баш инде. Да? А, бит шундай бар инде. Эй, Алла. Просто кара дип әйтү хәзер бер шундый опасно, ничектер теге мин шикләндем теге БЛМ фәлән анда. Ну аның тәрҗемәсе шундый бит инде, нишә Кара баш. Кара баш. Барыбер сак булырга кирәк. Сак булырга кирәк. Димәк, безнең бу буын батылның әлеге чыгарылышында Тәбрис Яруллин 2нче урын алды 8 балл белән. Афәрин. Һәм 9 балл алып Данис Хисмәтуллин 1нче урын алды. Әмма ул бүләксез кайтып китәчәк. Бүләк безнең кактус иде. Ул менә шулай гел күченеп йөри. Әмма беркем дә Җирне Рәхмәт. тегендә Мин бик кайтырсыз. яратам. Не, кактуслар, Ничәгә син үсемлекләр. моны әйтәсең, мин Юк, кайтып туктагыз. китәчәкмен. В смысле бүләк? Да, Мин җиңдем. Бүләк. Кунакка бош кул белән килмиләр бит инде. Подожди, тукта. Мин гүзәл син вообще не. Ну, Яңа- ул Запаста яңа алып баручылар бар. Иң күп дөрес җавап биргән кешегә иде бит ул, җиңүчегә иде. Син Ә бит ул әйткән бүләген- шарт буенча, типа, син Тәбрис дөрес әйтсәң, Данис әйтмичә, типа бүләк синеке. Юк, мин алай димәм. Юк, юк, Сиңа алай йөрәк Мин түгел. шуңа гына теге аласың кабынып Юк. киткән идем. Туктагыз, туктагыз. Татар өчен дип зәйме. Юк, мин зрәштә кара баш бүләксез сүзен сытып килмиләр. чыгардым. Кунакка бүләксез килмиләр. Традиция Ә сез кая бозылачакмы килдегез? инде? Без килдек. Ну, традиция Татмедиадан. гел бозылып бара. Мәсәлән, без 100 ел кебек киенмәгән, понимаешь? Әйтеп тә булмый, кем татар түгел, Сау мәсәлән. бул. Ашаган ризыкта Тик бәхетле бөтен бул. традиция. Син аңа яхшы тәрбия бирермен дип Әйдәгез сүз исемен бирәсеңме? кушып куйык. Исем кушырга кирәк. Әле Якында сүз дә кала ул. бирергә кирәк. Шарт өстендә шарт. Может, просто гына бирерсең. Юк Әйдә, инде. әйдә исем уйлап чыгарабыз да калдырабыз. Нәрсәгә? Менә кактуска исем уйлап чыгарга кирәк. Мин аны гүзәл дип атарым. Нигә? Потому что аның чәченә ошаган тегенәләр. Рәнҗетмәгез инде кешене. Ярар. Ярар. Гүзәл исемле кактус безнең милли китапханәдә калачак. Тәбрис аны үзенә алып кала. Тартып алды фактически. Тартып алды. Әйе, аның барысы да яхшы булыр дигән өметтә калабыз. Ничек сезнең кәефләрегез? Барда яхшы, шады? Алда Нидә гел булса арты. информация. Нидә булса кызыклы мәгълүмат белдегезме? Әйе, миңа кызык булды. Чынлапмы? Әйе. Сиңа ничек булды? Яхшы инде. Ярый. Ярый инде. Ярый инде. Ярар, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен, бик зур рәхмәт безне кабул иткәнегез өчен. Шуның белән шул. Тамам. Сау булыгыз.